Миш башында биш мәше, биш мәшенең биш башы. Биш мәшенең биш башына ишелеп төшмәс инде миш ташы. Була ташықма, менә болай була ул. Миш башында биш мәшенең биш башы, биш мәшенең биш башына ишелмәсен миш ташы. Оба, ну сез профессионал. Хәзер инде мин кабатлыйм, бәлки тапшыру ахырына ятлап бетерермен дә инде. Әлбәттә ятлап бетерәсең. Дуслар, әлегә тапшыруны башлыйбыз. Майланырга сәхнә ярата иде. Эй, мин романтик инде. Шибен шикелле. Стоп! Түгел. Теге бу мискин үлеп бара торган бәрән булмасын. Яшәргә тели торган оптимист бәрән. Этләр урамда бит эш белән өрә. Хоу, дип әйбит. Без дә эш белән сөйләшергә тиешлебез. Ой. Хыялымның өстенә басты. Нигә мин аңа шаган? Бәлки ул миңа шагандыр дип. Сәлем баршагызга да. Бүгенге калет тапшыруыннан соң без барыбыз да матуррак үтемләргә итеп сөйләшә башлаячакбыз. Чөнки бүген бездә кунакта сәхнә теле һәм дикторлык осталыгы белгече Илсия Шихапова. Хош килдегез. Сәннәрмесез. Дөрес һәм матур сөйләшергә өйрәнергә теләгәннәр аңа килә. Илсия Шихапова, Казан дәүләт мәдәният институтының телевидение кафедрасы доценты, сәхнә теле дикторлык осталыгы белгече, педагогика фәннәре кандидаты, сәхнә теле дикторлык осталыгы буенча уникаль күнегүләр, китаплар авторы. Сезнең актриса буласыгыз килмәгән идеме? Сез ничек педагог юлын сайларга булдыгыз? Килгән иде шул. Мин җырчы артистка булырга бик теләгән идем. Ләкин ел сайын артистлар җыймыйлар. Һәм мин укырга килгәндә Казанга мәдәният институтында режиссерларны җыйдылар. Һәм мин режиссерлыкка укырга кирдем. Актриса булырга хыялланып, режиссура бүлегендә укып, укытучы булып киттем. Ничек гына килеп чыктыңыз? Режиссура буенча китәсегез килмәдеме аннан соң? Әллә ничек сез үзегездә башка талант ачтыгыз, сәләт ачтыгызмы? Менә укый, уку дәврендә миңа бик ошый башлады. Тел белән маугы киттем инде, миңа ошый башлады. Сәхнә теле, шушы юнәлеш. Һәм инде укуны тәмамлаганда бөтенләй дә режиссер булу теләге юк иде. Шушы юлны сайлыйсы килде. Сез кичкенә чактан шулай матур түгел сөйләшә идегезме? Кичкенә вакытта укысыз. Татарча ике телдә. Дефектсыз дип әйтүем инде. Менә сез бит татар теленә генә түгел, сез бит гомумән дөрес сөйләргә өйрәтә торган кеше. Ә менә сез кичкенә чакта үзегез шундый ничектер түгел сөйләшә торган кеше идегезме? Ничек? Кичкенә чактан Шулай идем дисәм. Гомумән, кайсы вакытта киресенчә була бит кешенең шунда ниндидер җитешсезлеге булырга мөмкин. Һәм уларны киресенчә камилләштереп шуңа ирешә. Ә сез нинди идек кичкенә вакытта? Гомумән ниндирәк иде ул кичкенә Илсия? Нәрсәләр белән кызыксынып, нәрсәләр эшләп йөри торган, нәрсәләр турында хыяллана торган иде ул? Шук иде, җырларга ярата, майланырга, сәхнә ярата иде. Ике телдә комин сөйләшә идем, мин ике телдә фикерле идем. Ләкин инде аның кадәр сәнгатьле, матур булмагандыр бәлки. Алай дисәң, менә хәзер исемдә юк, ләкин сөйләмдә ниндидер киртәләр, анда сүз артыннан кисәгә керү кебек әйберләр юк иде, иркен сөйләшә идем, әйе. Ә сез каян артист булу теләге каян туды сезнең? Сез спектакльләр карыйдыгызмы? Нәрсә ул? Авылда, клубта без һәр бәйрәмдә балалар үзешчән сәнгатьтә катнаша идек. Яңа ел бәйрәме буламы, 8 март буламы, көзге бал, әниләр бәйрәме, әтиләр бәйрәме. Нинди генә сәбәп булмасын, нинди генә бәйрәм чаралары булмасын, мин аларның актив йолдызы идем инде авылда. Сезнең шигырьгә язылган бит ул Галиянең җыры тапшырылган. Әйе. Хәзер шуны тыңлап китәбез. Yıllar öten bir tutamı Nisin gımer, ni yaşav, yaşaganda Kirektir o yalqınlana bir kukrav Yaşaganda
Үзегез төшмәсәгез дә, үзегез уйнамасагыз артист булып, менә бит әле фильмда сезнең җырыгыз яңгыраган. Ничек килеп чыкты? Сезнең башка җырларыгыз да бармы? Башка җырларда бар, шигырьләр язу белән мавыккач инде институтта укыганда миңа үземнең яшьтәшләр, дуслар, җырчылар шулай үзем белән янәшә параллель укыган иптәшләр, алар музыка факультетында укыйлар иде. Әйдә, синең шигырьгә җыр язып, мин җырласам матур була бит дип, шулай кирип киттем мин ул эшкә. Инде шигырьләр языла, ләкин җыр булып китмиләр һәрберсе дә бит. Махсус көйләргә текстлар язу. Ул котлаулырак икән. Әзер көйгә бер язып карадым, ничектер кытыршы чыкты шикелле. 2 язып карадым, ошый башлады үземә. Аннан соң инде бер заман колхоз базарыннан үтеп барганда, минем шигырьгә язган җыр яңгыры рәхәт булып китте. Нинди җыр иде ул? Кайсы җыр ул? Сөмбел Билалова дигән яшь җырчы башкара иде ул җырны. Миңа шундый күңелле булып китте инде. Тагын язырга кирәк инде алайса дип мин шулай хәтерлим шундый истәлекләр. Кызык. Анда Илмир белән ничек очраштыгыз сез Низам белән ничек? Илмир белән безнең очрашу җырдан соң җыр тугач кына булды, чөнки иң беренче булып миңа төшереләчәк киноның продюсеры мөрәҗәгать итте. Без менә шундый фильм төшерәчәкбез һәм мин башта очраштым киноның продюсеры һәм режиссерлары белән. Алар миңа инде 2 сәгатьләп сөйләделәр, менә шундый кино була, шундый анда вакыйга, шундый героиня була, менә ул шундый җыр башкарырга тиешле, ул җыр менә шундый булырга тиеш, шундый вакыйгалар булса әйбәт булыр иде дип сөйләштеләр, миңа сеңдерделәр, мин илһамланып кайтып киттем инде. Шул көнне төнлә шигырь туды, 2 шигырь яздым мин, сайлап алырга мөмкинлек булсын өчен. Я монысы ярар, монысы ярамаса менә икенчесе дип. Алар икесен дә алдылар һәм Илмир икесенә дә көй язган. Ләкин аның берсе генә фильмга керде, икенчесе фильмга кермәде, ләкин анысы да әле киләчәктә җырланыр дип уйлыйм. Һәм без Илмир белән ул вакытка әле таныш түгел идек. Кызык инде. Фильмның премьерасы булгач, ул җыр халыкка таралгач кына без аның белән ниһаять очраштык, таныштык. Шулай булды. Кызык. Менә бит танышмыйча да җыр тудырып була икән, бер-бер белән танышмыйча да. Матурлыкны күрә белү сезнеңчә табигатьтән киләме? Сез нәрсәләр яратасыз? Табигатьтән киләдер. Күрә белүләргә өйрәтү мөмкин микән? Мин үзем дә уйга калдым. Мин уйлыйм, ул бик катлаулы әйбердер. Ләкин табигатьтән киләдер. Бәлки өйрәнеп буладыр, мин андый очраклар күргәнем юк. Табигатьтәндер. Нәрсәләр яратаммы? Мин романтик инде. Мин яратам матур кичләр, туңдырма ашап йөрү паркта, җәяүләп матур инеш буеннан йөрергә, матур җырлар тыңларга, хисләнергә, хыялланырга яратам инде. Әкият сөйләргә яратмыйсызмы сез? Сез шундый әйбәт сөйлисез. Шин әкият сөйләгән кебек безгә теге бигрәк тә ул кеше мин сөйләгәннең әкият икәнен белмәсә тагын да рәхәт. бәлки сезгә әкиятләр укып та яздырыргадыр. Бәлки. Бик кызык булыр иде ул. Уйларга кирәк. Мин шигырьләр Инстаграмда чыгарам, кайчакта хисләнгән чак була бит. Инде шулай үземне яздырып, хыялланып, шулай әкият озын бит ул. Озын әкиятләрне тыңларлар микән? Илсияр апа, тавышны кую өчен, матур барып чыксын өчен күпме вакыт шөгыльләнергә кирәк? Бәлки, ниндидер күнегүләр дә күрсәтерсез? Бик урынлы сорау булды бу. Миңа инде юл гына булсын, форсат кына чыксын. Тавыш кую котлаулы әйбер. Бик озак вакыт таләп итә. Һәм без сөйләм телен күздә тотканда вокал түгел бит инде. Тавыш кую дигән әйберне бик яратып бетермибез. Чөнки тавышны, мәсәлән, спектакльләр өчен бер һәм мәңгелек итеп куеп булмыйдыр. Ул бит башкарган рольгә карап үзгәрергә мөмкин. Мәсәлән, принцесса роле булса, ул бер төрле була. Баба Яганы уйный икән, аның икенче төрлерәк буладыр тавыш бит. Монда тавыш үзгәрергә мөмкин. Бәлки тавышны опорага утырту дигән әйбер дөресрәктер. Күнегүләр бик күп. Бәлки безгә менә мастер-класс, кичкенә мастер-класс бәлки безгә. Менә тавыш җылыту дигән әйбер бар. Нәрсәгә кирәк ул тавыш җылыту? Эфирга чыкканда кай вакыт тавыш яңгырамый. Гомумән эфирга чыгар алдыннан үзеңне ничектер күнегүләр белән формага китерү бик кирәкле әйбер.
Мәсәлән, артикуляцион гимнастика ясап алу. Нигә кирәк ул? Иреннәр хәрәкәтчән булсын өчен, авызлар йотылып калмасын өчен, авыз эчендә теге теш арасына кысылып калмасын өчен. Дип әйтик инде. Шундый күнегүләр, инде кальмар диңгез астында кальмар йөзеп барганны хәтерләтәдер. Яки балалар бер-берсен үртәргә була, теге борылып баскач артыннан үртәп тә аласың, ачуыңны басасың. Иреннәр дә хәрәкәтләнеп ала, күнегү була, бит. Шаяртам әлбәттә, бу чыннан да артикуляцион күнегү. Шаяртуга карамастан алар һәрберсе шулай шаяруга охшаш. Аналар барысы да теге ничек дип әйтим, аны эшләргә уяласың башта да хәтта. Алар бит шундый күнегүләр бөтен Алар кызык, шуннан да үртәү шикеллерәк, ләкин алар бик файдалы. Чиста, һәр аваз матур, үз урынында булсын өчен, сөйләм дикцион яктан чиста булсын өчен, менә бу бер күнегүне генә дә көндә эшләп алу җитә. Тавыш җылыту. Менә моннан соң инде тавышны җылытып алырга мөмкин. Biraz бәргәләп тә, бәрмичә генә дә бәргәләп, мәсәлән, шибен шикелле. Дип тавышның җылынганын каян беләбез? Бәргәләмәсәң инде менә бәлки куллар бик үк чиста булмаса, гигиена таләпләренә туры килмәсә, бәрмичә генә дә ирен өсте, ирен тирәли, аскы ирен, өске ирен тирәли, шеметү түгел инде ул резонация диләр аны профессиональ телдә. Катыклау сизелсә, димәк тавыш инде кузгалган, сөйләргә, эфирга чыгарга ярый дигән сүз. Яки аны бик күп эшлиләр. Томакны бераз киңәйтеп алу. Мин генә эшлимме монда? Сез әйдәгез бергә. Әйе, миңа җибәрегез тавышны, менә миңа барсын яңгырап киттек. Шәп, хәзер бер, ике. Стоп. Түгел. Теге бу мискин үлеп бара торган бәрән булмасын. Яшәргә тели торган оптимист бәрән. Бер, ике. Аннан соң шулык бәрән бу. Ну бу бәрән бик матур сарык булырга хыялла. Киттек. Менә бит. Рәхәт. Мастерка булганда алып калырга кирәк, чөнки ул бик кирәкле белгеч һәм аңа күп кеше чират тора Илсияргә. Бәлки тагын бер нәрсә. Анасын сулыш бик каты мөһим икәнен беләм. Сез сулыш буенча да өйрәтәсезме? Әйе, сулыш гомумән безнең бөтенеш менә алып баручылар булырга теләсәгез, сезнең тавыш төп коралыгыз, әйе бит. Менә скрипачның коралы скрипка, әйе бит. Гармончының гармон, баянчының баян, алып баручының, артистның төп коралы тавыш. Матур тавыш нәрсәдән башлана дисәләр, мин әйтер идем, менә дөрес әйттегез. Сулыштан әлбәттә. Гомумән, ничек сулыйбыз, шулай сөйләшәбез. Нәрсә дигән сүз инде бу? Без менә кыскартып кына әйткәндә теге лекцияга әйләнмәсен инде, бит, күңелсез булыр хәзер. Дөрес сулыш ул эш белән сулау. Менә эшне хәрәкәтләндереп карагыз әле. Во, менә шулай. Күргәнегез бардыр, күп очракта кешеләр иңнәр белән дип сулыш алалар. Менә бу зур хата. Әгәр дә иң белән вертикаль өскә аска сулыш алынса, тавыш озакка җитми, үзенең матур яңгыравык булуын, табигатьтән матур тембрын югалта. Тавыш югалмый. Тавыш ул эластик, аңа бер ни булмый, ләкин көчле, матур бәрхет тавыш булсын өчен, әлбәттә безгә эш белән сулау зарур. Менә шундый бер күнегү эшләргә яратам мин. Ул инде катлаулы күнегү эшне ардыра, ләкин фитнеска йөрмәс өчен бик эшләп торсын. Әйе, нәрсә? Эшләп алыйк әле.
Іш білен, шулай суылышны шығарабыз олға. Іш білен әтәбіз. Искәрігіз. Түгіл, тігі үліп бара тұрған бәрен қойтмасын, әйбет. Яшин деген бәрен болсын. Хамыл тігі көлемлі объем деп айтар, нашындай. Болсын, әйбет. Ала сен мускулларынан дағыта бойы ма? Мускулларны ішіне формада тұтырға, прессно формада тұтырға, батыр бұлырға дейді. Қолай нәрсе. Исте қалдырсағыз, күн сайын іштерге бұла мұны. Чүнки біз біне әйттігі сіз телевидениялы барушылары үшін, эфир үшін деп, әмі менімше тауыш ол hər кіші үшін мұхим, мен тұрмышта. Әлбәттә мұхим. Чүнки дұрыс сұлы шул битәлі алып барушы, артист болырға тілеуші, эфирға шығушы үшін генә түгел. Әйтейік, менә хәзер салқын хава. Отна бойы салқын болды, бүгінде салқын. Әлі қыш дауам ите, ғылмен біз елның көп уақытын салқында уздырабыз, әйбет. Дұрыс сұлыш алғанда біз бұрын біле сұлыш алып, гаймыр каналлары оша уза хава, һәм томаққа жылы хава түші. Менә бұл бик мөһим, ауырмасқа. Оннан соң бұл бір файдасы, дұрыс сұлышның. Икенче файдасы, дұрыс сұлағанда біз әр уақыт гаймыр каналлары оша шистартабыз хаваны. Бүтін пішірағы гаймыр каналда қола, томаққа үпкеге шиста хава кіре. Менә икенче файдасы. Үшінші файдасы, дұрыс сулағанда өзі біздің ауырлығыбыз, бұйыбызға қората көпме кислород керек организмға. Шул қадар кислород ала бұрын. Менә үшінші файдасы. Дүртінші файдасы, дұрыс сулағанда үпке тулысынша хава білен тула. Иңнер білен гіне сулағанда үпкенің үскіліші гіне әшілі. Демек ки, үпкенің осқы үлішлері шүп білен тула. Харакат етмей, ішшенлік етмей. Хәм дұрыс сулағанда іш білен олып, әр уақыт іш формада тұра. Яғни біз әр вақыт шулай суларға тиешімі? Бұғымен дұрыстығыз. Ғымумен біз туғанда менә шул дұрыс сулыш біле туабыз. Яши искәрігіз. Ітлер, нәни балалар, пісилер, менә табиғат балалары, табиғаттан ерақлашмаған әдәми затлар һәм жәнлеклер, жануарлар, олар іш білен, хатта пісилер бит ана. Іш білен. Анан соң ітлер урамда бит, іш білен үрі, хоу, деп әйбет. Біз де іш білен сөйлешірге тиешлібіз. Біз яши өзі бізге ішіні жеңілейтеміз де тамақ ярып, тамақ білен оқыра башлайбыз, тамақ білен сөйлеше башлайбыз, тауыш қорлыға еш ауырыйбыз, салқын хауа кіре әйбет. Менә тұрмыш үшін дұрыс сұлышының файдасы бик көп. Һәм соңғысы дұрыс сұлыш қон әйләнішін контрольда тұта. О, шундай қызық. Менә бик те файдалы. Қара неде файдалы білесіз сіз. Шулай инде минем бир хәләрем шул. Булат, анда біздің тамашашылардан келген сұрауларны қарап, бір-екіні бірәлі Илсиярге. Менә сіз айрым үзегезнең мәктәбезне ачырга уйламыйсызмы? Ой. Хыялымның өстенә басты. Бик шәп булыр иде улай. Илсияр мәктәбе, сәхнә теле мәктәбе. Әлегә бу хыял гына инде. Бик әйбәт булыр иде. Әмә сез уйлағаныңыз бар ултырдаймы? Уйлаганым бар. Сіздің бар бит мәктәп өздерсен әйткәндә булай. Шаярмый гына әйткәндә, әлбәттә андый уйлар бар. Бинасыз гына менә гомумән Илсияр мәктәбе дип әйтү зур әйбер инде. Ләкин миндә укып чыккан яшьләр, студентлар бүгенге көндә алып баручылар булып эшлиләр. Сәхнәдә, радиода, телевидениеда җырчылар булып иҗат итәләр. Шуңа күрә инде дәвамчылар бар. Тагын бер сорау бар. Татарча дөрес сөйләшер өчен берничә кагыйдә әйтегез әле. Берне генә әйтәм, берничә белән җафаламыйм. Кызлар, егетләр, әдәбият укыгыз, татарча әдәби әсәрләр укыгыз, татарча аралашырга тырышыгыз. Шул вакыт тәртип булыр. Кемне укырга тәкъдим итәсез менә беренче чиратта менә яшьләргә? Менә бу очракта мөһим түгел, гомумән әдәбият мөһим. Әлбәттә, шәхсән минем фикерем булса, минем яраткан әдипләрем бар. Мин бик яратам Тукайны. Бик яратам Тукайны. Бик яратам Әмирхан Енекины. Бик яратам Илдар Юзеев шигъриятен. Ринат Харисны бик яратам. Әгәр дә инде менә минем кызыксынуым
шушы авторлар күп инде алар, бик күп. Шулардан башларга мөмкин. Татарча камил белү өчен авторы мөһим түгел. Иң мөһиме көндә бераз гына булса да. Аннан соң сүзлек, аңлатмалы сүзлек булса да ярый. Теләсәң инде китап кибетеннән сүзлек алып кайтасыз, өстәлегездә торсын. Бәлки кичкенә генә кисә сүзлеге булсын, кисәдә йөртергә. Ачып автобуста барасыз ди, машинада барасыз ди, трамвайда барасыз ди, чыгардыгыз, укып алдыгыз. Ул бит кирип кала, сиңип кала. Анан соң телегезгә кирип китә. Интернеттан тагын бер сорау бар иде. Сез актриса Елена Воробейга ошаган дейт. Алай дип әйткәннәре бармы соң сезгә? Әйткәннәре бар, элек инде студент чакта бик тә шуны әйтеп җафалыйлар иде, минем шундый ачуым килә иде. Нигә мин аңа шаган? Бәлки ул миңа шагандыр дип. Менә монда мин сүзләр әзерләгән идем. Алар гадәттә без басымнарында хата җибәрә торган сүзләр. Менә сез үзегез алып үз кулларыгыз белән сезгә бераз сынауда булайны, сез беләсездер инде, безгә дә бер дәрес булыр. Әфсен төфсен, җиңеле чыксын. Каталог дигән. Бу инде рус сүзе, алынма сүз. Алынма сүзләр турында безнең кагыйдә бар. Әгәр дә алынма сүзләрне без үзебез телдә үзгәртмәсәк, алар туган телендә ничек яңгыраса, алынма телдә дә шулай яңгырарга тиеш. Каталог сүзен татарчага әйләндермәгәннәр, ул үзенең яңгырашын, рус телендә яңгырашын саклап калган. Шуңа күрә каталог, диспансер. Бу шулай алынма сүз, татарчасы юганың, диспансер дибез, аннан соң диспансер дип әйтүче юктыр инде, бит йомшартып, каты булырга тиеш. Диспансер дип әйткәннәрдә ишеткән бар шулай әйтелә. Диспансер дигәнне дөрес түгел, диспансер. Хәдәс эш булсын инде. Бәлки гомән бөтен сынап чыгарга мөмкиндер. Эшләтәләр. Каучук дип тә ишеткәнем бар, әлбәттә хата, дөрес түгел, каучук. Соңгысы бу. Менә бу сүзне мин дөрес әйткәннәрен бик сирәк ишетәм. 39-нчы Казанда нәрсә бар? Тагын мәктәп. Урам. Тукталыш 39-нчы квартал. Эй, Мазис. Эй, афәрин, дөрес итеп әйтә бит. Менә бит, квартал дип әйтәләр. Дөрес түгел, квартал. Чөнки квартал сүзе монда бетте. Менә квартал турында гына әйтеп китәм, аның кагыйдәсе бар. Ни өчен квартал түгел, ни өчен квартал? Алынма сүз. Рус теле өчен квартал сүзе алынма сүз, ике телдән алынма булуы эшли бу очракта. Бердән латин сүзе, икенчедән французлар quatre диләр, 4. Соңгы ижеккә бара, 4 атна квартал була, квартальный премия диләр мәсәлән. Һәм 4 урам берләшкән кичкенә генә район квартал була. Һәм квартал сүзе алынма сүз булганлыктан французларда ничек яңгыраса соңгы ишеккә Татарда да шулай яңгырый. Руста да шулай яңгырый. Димәк ки без руслардан алынма буларак кулланабыз икән, алынма сүз буларак ул квартал дип әйтелергә тиешле. Менә шулай, дуслар. Менә бит нинди файдалы булды. Рәхмәт сезгә. Сез юмор белән дусмы? Сезне ничек көлдерергә була? Мин бик көлүчән, бик юмор хисен яратучан, анекдотлар яратам. Аларны үзем уйнап, бераз үземнән өстәп, күпертеп, ялганлап өстәп, шунда сөйләргә яратам. Анекдотлар тыңларга яратам. Шаркылдап, рәхәтләнеп, күңел булып көләргә яратам. Әйе. Сезне тормышта иң гаҗәпләндергән нәрсә? Иң гаҗәпләндергән. Мин бик ышанучан кеше. Мин гел гаҗәпләнәм бердә юктан да. Кешеләр мине гаҗәпләндерәләр. Уңай яктан балалар иҗаты. Инстаграмда мин күзәтеп барам яшьләрнең, балаларның иҗатын. Бик сокланып, гаҗәпләнеп карыйм. Бик хисчән кеше мин, бик хисләнәм. Теләсә
әллә нинди бик гади нәрсәдән дә гаҗәпләнүем бар. Яңа ай тула икән, бик матур була икән. Мин аңа гаҗәпләнеп карарга мөмкинмен. Гәрчә айны 1000 тапкыр күрүем булса да. Бүгенге көн бик гаҗәпләндерде. Кичә өйгә кирип киткәндә бер төрле юл сукмак иде. Бүген чыкканда ул бит бөтенләй башка сукмак. Басып торып булмый. Илсияр, әмнә сез иҗат дидегез име, татар әдәбиятынан әйтеп киттегез, әмнә рус әдәбиятынан һәм тагын инде яраткан язучыларыгыз бар сезнең. Бәлки безнең белән Менә бүлешерсез. күптән түгел Пастернакның туган көне иде. Әйбит. Бик яратам. Гомумән 10 февраль ул гадәти көн түгел. Бердән ул минем бер яраткан шагыйрем, язучым, дахи язучы Пушкин киткән көн, үлгән көн. Әйбит. Икенчедән 10 февраль икенче бер бөек дахи язучы һәм шагыйрь Пастернак туган көн. Икесе дә минем яраткан язучыларым, шагыйрьләрем, ике автор минем өчен көчле, тирән, һәр вакыт нәрсә сезне гаҗәпләндерә дидегез, һәр вакыт аларны укып ниндидер яңалык ачып мин гаҗәпләнә алам. Һәр вакыт. Миңа калса бу төшенеп бетә алмастай тирәнлеккә ия авторлар. Сез шундый шулкадәр конкрет беләсезме нәрсә яратканыгызны, ничектер сезнең тавышыгыз, сөйләмегез шулкадәр конкрет түгел, сезнең ничектер яратуларыгыздан ничектер шундый түгел. Нәрсә яратканыңны белмәү мөмкин микән соң ул? Сез яшьләр белән бик күп эшлисез. Хәзерге яшьләр сезгә нәрсә ошый һәм нәрсә ошамый? Мин ошамаган якларын күрмим, мин гомумән яшьләрне бик яратам. Алар позитив. Аларның хыяллары, планнары, киләчәккә өметләре бик күп. Энергияләре ташып тора. Алар һәр вакыт ниндидер иҗат хисе, ниндидер иҗат уйлары белән яналар. Бик яратам яшьләрне, үзем дә бераз алар белән яшәрәмдер сыман. Сез хыял дип әйттегез әйме? Сезнең нинди хыялларыгыз бар? Гадәттә безнең калыпта әйткән хыяллар алар чынга ышаннан соң. Менә бит инде мин уйлыйдым, хыялны әйтсәң, ул чынга ашмый дип. Әйе. Хәзер әйтсәм, хыял чынга ашмас шикелле. Ә сез әйтәсез, әйткәч ул киресенчә чынга аша дип. Менә мин хәзер инде менә икеләнәм. Алар бит күп була хыяллар, бәлки бер-икесе белән генә бүлешерсез безнең белән. Ой, Сез бит әйттегез, мин хыялый, романтик кеше дип. мин хыялы Төрле хыял булырга романтик мөмкин. Ал бит кичкенә генә ниндидер хыяллардан булырга мөмкин. Гомумән нәрсәләр уйлап, нәрсәләр эшлисегез килеп, ничек яшисез сез? Менә минем бер хыялым бар, ниндидер бер бик зур масштаблы кино яки телепроектта сәхнә теле белгече буларак катнашу. Әйтик, ниндидер тарихи манда масштаблы татарча кино төшерәләр икән, һәм минем анда кирәгем чыга. Тел белгече буларак. Мин бик теләп катнашыр идем. Бу халыкара проектта булырга мөмкин, мәсәлән, татарлар һәм төрекләр уртак ниндидер бер телевизион проект эшлиләр ди, тел проекты. Барлык хыялларыгыз безгә әйткәннәре дә, әйтмәгәннәре дә чынга ашсын. Сезгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Чакыруыгыз Рәхәт өчен. сезне тыңлап утыруы шул хәтле рәхәт, китәсез дә килми. Калеп тапшыруы тамам. Хушыгыз. Әйе, телефонда отырганчы, менә тизәйткечләр өйрәнсәң дә бик шәп икән. Әлбәттә, менә ничек телефонның, Инстаграмның нинди файдасы бар, Әйе, Илсияр апа, киңәшләрегез өчен рәхмәт. Ә хәзер сау булыгыз. Саулыгыз!